Кампи КВН командасы. Қаршы алабыз. Қаршы алыңыз. Озған елінің чемпионлары. Тотар лигасының крышасы. Кампи. Влад, сен нәрсе эшлисең? Мен иптәшнең кызын залга бушка алып кирдем. Сың бу бит минем кыз. Ну? Рахмет, братан! Азиат, о чем улицы говорят? Азиат, как Тайлоу. Урынына бас, башкорт! Азиат, о чем улицы говорят? Азиат. Марсель, сәхнәдә тартырга ярамый, ташла. Хәзер. Мен иртәгә тартып бетерәм, әме? Кампи алдыгызда исәнмесез? Әй ул без кыш көне җәйге кроссовкаларда йөрибез. Әй ул без идек шул 12 кыз белән. Һәм безнең машиналарда татар музыкасы акыра. Әйдә сандугач. Кампи, башлыйбыз. 20-нче юбилейный сезон Казан шәһәрендә тарихы бай булган сәхнә безнең аяк төбебездә соңгы адым ясый. Бөек командасы. Кампи сезнең алдыгызда Show Must Go исәнмесез? Күз алдыгызга китерегез. Беренче татар черепашка ниндзялары. Мен Микеланджело! Мен Леонардо! Мен Донателло! Мен Рафаэль Сирин-улы Шайхутдинов. Карале, синең пицца халалмы? Әлбәттә. Урамда булган хәл. Мен сиңа әйтәм, бу районда мен иң текә егет. Аңладыңмы? Мине монда бөтен кеше белә. Беренче татар саперлары. Егетләр, монда чиста. Егетләр, монда пычрак. Бер абзый үзенең малае белән зоопаркта. Менә улы, менә тегендә безнең бегемотлар утыра. О, менә тегендә жирафлар. О, менә тегендә арыслан утырып тора. Туктале. Бу бит минем улым түгел. Әй, юк, минеке икән. Макака, тфу ты, Марсель, кил әле. Салкыннарга багышлана. Фотирларда яш пар төрлечә җылына. Нарышик алып килдеңме? Әйдә, батарейга эләктерәм сине. Мин киттем чыбыртка артыннан. Шәмнәрне онытма. Ух, чертовка! Нәрсә булды? Отопление бирделәр. Ух, ёлки! Күз алдыгызга китерегез. Шәкүр үзенең җырларын продюсерга тәкъдим итә. Так, сез нишисез? Мен Дали. Сальвадор? Юк, мин Дали. Теге шикләвек миндальныймы? Юк инде, мин Тупак Шакур, мин Шакур. Нәрсә дип килдегез? Мин татар эстрадасының йолдызлары белән яңа җырлар яздым. Әйдәгез, тыңлап китик. Әйдә. Әниемнең туган көне бүген. Виски һәм кола, блю кюрасо һәм абсент.
Так, sizning tog'in jurlar bormi? Bor, mening bor jir. Sala niga wat bilan. Haydagiz tinglaylik. Hayda. Şulay düzensiz 8 yaşlı kızlarına Bugungi shayrdagi hayat har bir kun Normal, ne iş? Bulay bulmay Shakur. Yarar. Eminenni bilasizmi? Bilam. Mening oning obisi bilan track bor. Eminem bilan. Haydagiz tinglab ketik. Someone I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is shaking off of me and it'll Hakrengine endashib, salqin dunyam deyib Tak, bor ishqidimiz bundan. Ishqin! Kampi KVN komandasi. Qizlar sırası bizden grimyorka 131. Bizne tarta, o'zina taban boshqalar. Sur shaharning yoqtiligi, ko'zlarimiz oldida yosh yulduzlar turib, bugun mana bu sahnada. Shuman to'ylaridan salam rivoli ostida. Biz o'zimiz kelmadik, bizni vaqt sayladi. 2014 akbar yoshlarimizdagi yuragida sulton yana sizning ishonchalidan. Kampi KVN komandasi, rahmat do'stlar.